Бәйгедә 8 команда катнашты. Көчлеләр кубогы ярышы Мөслим командалары арасында быел 5-нче мәртәбә үткәрелде. Без инде мәчет командасы волейбол уйнарга яратабыз. Динебездә спорт хуплана. Акырында да килдек катнашырга. Иншалла Аллаһ Тәгалә ярдәме белән. Мин үзем Шуанка авылыннан спорт белән кичкенә шөгыльләнәм. Киләчәктә дә спорт белән үземнең тормышымны билгеләргә җыенам. Benim en yaratkın spor türlerinden birisi voleybol hem hokkey, halkalı hokkey. Ben özüm ömür boyu şuşlar bilen şugullandım. Endi okutkan vaqtda hem hazır mana shunday yarışlarga qarorga kelem. Meni yigitlar chaqirdilar, kecha qo'noq ettirib, granatlar topshirdilar, bulatlar topshirdilar. Ömer yaqin etib shunday yarışlarga chaqiralar. Ярышның үзенчәлеге көчлеләр кубогына бары тик Мөслим җирлегендә теркәлгән ир-егетләр генә дәгъва итә ала. Районда әлеге спорт төрен популярлаштыру максатыннан оештырылган чараның игенәчләре райондашларыбыз Янис Яхфәров, Рузил Фәррәхов, Руслан Гайнетдинов һәм Шамил Мадияровлар. Bu yarışlar yılga bir takır ötkərilə. Biz indi Müslüman rayonundağı voleybol bitməsin deyib, Şit rayonundağı başqa propiskalı yigitlərini kirtirgə tırışmayız bu yarışqa. Kubrak призовой фонд куябыз, интерес создавать etəbiz rayonundağı voleybol yaratışçılarga. Мөслим районының иң көчле егетләре ярыш ахырында кубоклар, медальләр, бүләкләргә ия булды. Җиңүче 3 командага 15, 10 һәм 5 мең сум күләмендә акча да тапшырылды. Илтранс 1 беренче урынны яулады, Илтранс 2 белән Мишта командалары 2 һәм 3 урыннарны бүлеште. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.